إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه ғаламдарны юктан бар кылып, безне үзенең шексез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһның рәхмәте булып килгән, безгә шушы хак динебезне өйрәткән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламы һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз. Аның әмерләрен үтәгез. Аның тыйганнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина амануттақуллаха хаққа туқатih." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Азиз кардәшләрем, Аллаһның рәхмәте белән без сезнең белән изге Зулхиҗҗә аеның изге 10 көнендә яшибез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһы Тәгаләгә шушы 10 көндә кылынган изгелектән дә сөеклерәк, Аллаһы Тәгалә күбрәк ярата торган башка гамәл булырга мөмкин түгел диде. Ягъни Аллаһ хузурында, Аллаһ каршында мөселманның Зулхиҗҗә аеның шушы беренче 10 көнендә кылган изгелекләреннән дә саваплырак, дәрәҗәлерәк Аллаһ күбрәк яраткан гамәл юк диде. Шуннан соң сахабалар әйттеләр: "Я Расулаллаһ, хатта Аллаһ юлында җихад кылу да ул кадәр сөекле түгелмени?" диде. Дип сорадылар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Хатта җихад та ул кадәр сөекле түгел, илля мәгәр бер мөселман үзенең бөтен малын алып, үзенең җанын, гомерен алып җихадка чыкса, һәм берсе дә кайтмаса ди, ягъни үзе дә калды, үлеп, һәм бөтен малы да Аллаһ юлында җихадта китсә, шуның гамәле генә менә бу 10 көндә кылынган изгелектән изгерәк булырга мөмкин" диде. Юк икән, юк диде. Менә бу хадис күрсәтә, шушы беренче 10 көндә мөселманнар Аллаһы ризалыгы өчен күбрәк изгелекләр кылырга, күбрәк хәерле эшләр эшләргә, күбрәк зикр, тәсбихларда булырга тиешләр. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям икенче бер хадистә нәрсә диде? Шушы иң саваплы гамәлләр Зулхиҗҗәдә кылыныр диде. Шуңа күрә шушы Зулхиҗҗә аеның беренче 10 көнендә күбрәк тәкбирләр әйтегез. Ягъни Аллаһу акбар, ла илаха иллаллаһ, Аллаһу акбар ва лиллаһил хамд. Күбрәк тәһлилләр әйтегез, ла илаха иллаллаһ сүзләрен, һәм күбрәк тәхмидләр әйтегез, әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин дип Аллаһка хәмд мактау сүзләрен күбәйтегез, күбрәк әйтегез диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Шуңа күрә Зулхиҗҗәнең шушы беренче 10 көнендә кайбер зур сахабалар хәтта көн сайын базарга чыгып, кешеләр күбрәк җыелган җирләргә барып, тәкбир әйтә торган булганнар. Һәм аларның тәкбирләрен ишетеп, дәррәү бөтен мөселманнар кубып, алар белән бергә тәкбирләр әйткәннәр. Шушы Зулхиҗҗә аеның иң изге соңгы 10 көннең, беренче 10 көннең соңгы 2 көне аеруча безнең игътибарыбызга лаек. Ул 9-нчы Гарафа көне һәм 10-нчы көне Яумун Нахр, Курбан көнедер. Зулхиҗҗәнең 9-нчы көне изге Гарафа көне. Аллаһ насип итсә, быел ул 27 июньгә туры килә. Шулай бит, 28-е Курбан.
Аллаһның рәхмәте менә шушы Гарафа көнендә миллионлаган хаҗилар дөньяның бүтән пишмакларыннан, дөньяның бүтән илләреннән, җирләреннән, төрле милләтләр, төрле гражданстволар, төрле илләрнең гражданнары, тәннәре төрле, телләре төрле булырга мөмкин, тән төсләре төрле, кайгы, мәшәкатьләре төрле, ләкин алар барысы да җыелалар бер максат, изге хаҗ кылу өчен. Алар җыелалар шушы Гарафа үзәнлегенә һәм көне буе Аллаһыга зикр, тәсбих әйтеп, кулларын күтәреп ялварачаклар. Һәм Аиша радиллаһу анха тапшырган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: Аллаһы Тәгалә Гарафа көнендә кешеләрне җәһәннәм утыннан азат иткән кебек башка бер көндә дә азат итмәс ди. Җәһәннәмнән азат ителә торган иң күп кешеләр алар Гарафада булачаклар. Гарафада булачаклар һәм ул көнне Аллаһ бәндәләренә бик якын булыр ди. Һәм аларның исемнәрен атап фәрештәләре каршында горурланыр ди. Һәм шул Гарафага җыелган шул хаҗиларга карап Аллаһ фәрештәләргә сорау бирер ди. Буларга нәрсә кирәк ди? Нигә килгәннәр булар ди? Алар килгәннәр Аллаһының рәхмәтен сорарга. Аллаһы Тәгаләгә ялварып тәүбә кылырга, истигъфар кылырга, ниндидер үзләренең моң-зарларын сөйләргә. Кемнеңдер саулыгы какшаган, кемнеңдер баласының саулыгы начар, кемдер әҗәткә чумган, кемдер туганын югалткан, кемдер башкасын, кемдер исән өчен кыла, кемдер вафат өчен кыла. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә фәрештәләрдән сорар ди. Буларга нәрсә кирәк ди? Димәк, Аллаһы Тәгалә аларның көне буе кылган дугаларын да иншалла кабул итә. Бу хадис Имам Муслимда килә. Шуңа күрә, азиз кардәшләрем, хаҗда булган дусларыгыз, кардәшләрегез, танышларыгыз бар икән, Гарафа көнне иртә белән WhatsApp-ларына җибәрегез. Кардәшем, менә минем өчен дә дуга кыл әле дип. Шунда бер мизгелдә шул ачып сиңа да дуга кылса, иншалла ул дугалары кабул булыр. Һәм икенче бер хадистә, бу Имам Тирмизи риваятында килә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Хайру дуга", дуганың иң хәерлесе диде, Гарафа көненең дугасы диде. Гарафа дугасы диде. Гарафада булган дуга диде. Һәм мин дә, һәм миңа кадәр пәйгамбәрләр дә әйткән сүзләрнең иң хәерлесе ди: "Ла илаха иллаллаһ, вахдаху ла шарика лах, лахул мулк ва лахул хамд, ва хува аля кулли шайин кадир" ди. Менә бу хадистә күрсәтә нәрсәне? Гарафаның дугасы иң хәерле, иң изге дуга булып тора. Шуңа күрә шушы изге көннәрдә мөмкинлек табып, әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ ризалыгы өчен шул малларын табып, эшләп, сарыф итеп, бүген безнең арабыздан киткән күпме кардәшләребез әлхәмдүлиллаһ шул изге җирләрдә һәм Гарафа көнендә алар Гарафада торачаклар. Без аларга ак көнләшү белән генә көнләшәбез. Без аларны яратабыз һәм алар исән сау кайтып җитсеннәр дип алар өчен дуга кылабыз. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, Гарафага бара алмаган иман ияләре өчен дә изге Гарафаның бүләге бар. Ул да булса Гарафа көненең уразасы. Гарафа көненең уразасы Абу Катада сөйләвенчә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямнан сорадылар Гарафа көненең уразасы турында. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Гарафаның уразасы үткән һәм киләчәк елның гынахларыннан каффарат булыр" ди. Послужит искуплением грехов за прошлый и за будущие годы ди. Бер көн ураза 2 еллык гынахларның кечерелүенә сәбәп булып тора. Шуңа күрә, азиз кардәшләрем, 27 июнь көнне шушы изге корбанга бер көн кала, ниятләгез ураза тотырга. Чакырыгыз якыннарыгызны, туганнарыгызны, әти-әнисе исән булганнарга искә төшерегез. Аларга да шушы көннең савабын, балаларыгызны чакырыгыз. Чөнки
Поезд киткәч, ул кирегә бармый. Шушы гомереңнең, шушы елыңның, шушы гарәфәсенең уразасы сәбәпсез кулыңнан ышкына икән, ул кире кайтмый. Шуңа күрә кулдан ышкындырмыйк изге гарәфәнең уразасын. Ни өчен мин моны әйтәм, гарәфәдә булмаганнар өчен дип. Чөнки асылда, нигездә гарәфәнең уразасы сөннәт булып тора, хаҗи булмаганнарга, хаҗда булмаганнарга. Алар анда көне буе кояш астында, көне буе кул күтәреп, тузанда дуга кылсалар, аларның гыйбадәте шул. Шуңа күрә хаҗда булганга гарәфәнең уразасы сөннәтме, юкмы дигәч, галимнәр төрлечә әйтәләр. Кайбер галимнәр ярамый диләр. Ул көнне ураза тотырга. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям гарәфәнең уразасына чакырса да, ул ураза тотмады ди. Соңгы хаҗында ул ризык ашады, су ичте ди гарәфәдә. Кайбер галимнәр әйтәләр, мәкрух диләр. Безнең мәзһәбтә, Ханафи мәзһәбендә нәрсә дип килә? Әгәр дә шушы хаҗда булган, гарәфәдә булганга көне буе дуга, зикр әйтергә, гыйбадәт кылырга хәлен киметә икән ураза, аңа ураза тоту хәерле түгел диделәр. Чөнки аның гыйбадәте нәрсә? Менә шушы көне буе Аллаһы Тәгаләгә ялвару диделәр. Ә инде безгә бу сөннәт булып тора. Шуңа күрә бу сөннәтне саклыйк һәм иншалла шушы сөннәтне саклауга бер сәбәп итеп без инде ел сайын үзебезнең шушы мәчеттә Рамазан чатыры бар. Шатер Рамадан, шул чатырда без иншалла быел да ифтар үткәрәбез. Мәдрәсәдә хатын-кызларга булачак. Ә инде шушы зур шатерда иншалла ничә 100 кешегә без өстәлләр әзерләячәкбез. Шуңа күрә килегез, гарәфәнең ифтарына бергәләп иншалла шушы гыйбадәтебезне кылыйк. Бу 9нчы көне һәм соңгысы 10нчы көне. Зөлхиҗҗәнең 10нчы көне бийек Корбан көне. Бийек Корбан чалу. Кайбер мәзһәбләрдә ул сунна муаккада, ягъни ныклы сөннәт, көчле сөннәт дип аталса, безнең мәзһәбебездә Абу Ханифа хәзрәтләре нәрсә диде? Мөмкинлеге булган кешегә ул ваҗиб диде. Әйе, фарыз дип тә әйтмәде. Ләкин шушы сунна муаккада белән фарыз арасындагы ваҗиб хөкмен бирде. Һәм дәлил буларак пәйгамбәребезнең хәдисенә нигезләнде Ханафилар. Имам Ахмад ибн Маҗа риваятында килә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, кем үзендә корбан чалырга мөмкинлек табып та корбан чалмаса, безнең бәйрәм намазына якын да килмәсен диде. Ему не место диде безнең бәйрәм намазында диде. Һәм менә шушы сүзгә нигезләнеп, безнең мәзһәбебездә хәтта ваҗиб дип әйтелде. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, кемнәр инде ниятләгән булсалар, Аллаһ ниятләрегезгә ярдәм бирсен. Кемнәр әле ниятләмәсә, тагын карагыз. Тагын мөмкинлекләрегезне карагыз. Аллаһ Тәгалә ярдәм бирүче. Ләкин шушы корбан чалуның бәрәкәте, синең гынахларың кичерелү булсынмы? Синең малыңның, мөлкәтеңнең бәрәкәте булсынмы? Аның дәрәҗәсе зур җәмәгать. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә корбаннарыбызны чалырга мөмкинлек һәм инде үзенең ярдәмнәрен бирсен, һәм шул корбанлыкларыбыз белән гынахларыбызны гафу итеп, күршеләребезне, якын тирәләребезне сөендерергә, шатландырырга ясын. Чөнки корбан ул фитра садакасы түгел. Фитра садакасы булырга тиеш фақат мөхтаҗларга, фақат мөселманнарга гына. Ә корбан син шәһәрнең иң зур байын табып та, ул мөселман булмаса да син аңа китереп корбаныңны бирә аласың. Аңа син хуҗа, үзең дә утырып ашап бетерә аласың туганнарың белән. Шуңа андый шартлары юк. Шуңа күрә күршеләребезне сөендерик, шатландырыйк. Алар да шушы изге корбанда иншалла шатлансыннар, сөенсеннәр. Һәм без дә инде кешеләрдән җыябыз, сыерга да ярдәм җыябыз. Әйе, кемнеңдер сыерга керәсе килсә, чөнки без шушы мәчетебездә пешерәбез, ничә 100 кешегә көн сайын ризык. Һәм инде шәһәр буйлап бүгенге көндә без 1000ннән артык кардәшләребез белән бергә 1000ннән артык кешене ашатабыз көн сайын. Ничә ел инде, ничә еллар. Әлхәмдүлилләh, Татарстан буйлап хәзер 2000гә саны җитә. 2000гә тулды инде безнең кардәшләребез белән бергә шундый бер холдинг итеп эшлибез. Әлхәмдүлилләh, көнгә 2000гә якын Татарстанда кеше ашый. Шуңа күрә без инде корбан итләрен дә җыябыз. Кемнеңдер
сыйыр чалырга, сыйырга өлеше кирип, калдырырга теләсә килегез, оялмагыз, мөрәҗәгать итегез, иншалла, оешкан төстә бөтенесен дә эшлибез.